Татар телен ничек өйрәнергә булдыгыз сез? Татар телен мин башта интернетта татар җырын тыңладым. Айрылмагыз исемле җырны. Аны тыңлап, мин татар теленең нинди тел икәнен беләсем килде. Аннары үзем интернет аша өйрәнә башладым. Телне бит өйрәнер өчен аның бу телдә сөйләшергә кирәк дип әйтәләр. Япониядә сез кемнәр белән аралаштыгыз? Кемнәр белән сөйләшә аласыз татар телендә? Япониядә татарлар бик аз, шуңа күрә башта bir ел bir көн белән дә аралашмадым. Тик үзем генә интернет аша өйрәндем. Иң башта татар матбугатларының сайтлардан файдаландым татарча өйрәнгәндә. Һәм арарның иң мөһиме минемчә Азатлык радиосының сайты. Юто, әйтегез әле, татар теле нәрсә өчен кирәк сезгә? Татар теле нәрсә өчен кирәк? Biraz anlatırga авыр, минем өчен мин татарчага гашык, шуңа күрә әйе. Өйрәнү авыр булдымы? Мин башта төрек телен өйрәндем. Университетта да төрек теле белгәндә 4 ел төрек телен өйрәндем. Шуңа күрә төрек теле белән татар теле бик охшаш булгач, өйрәнү шулкадәр авыр булмады минем өчен. Сез менә алга таба татар телен тагын да яхшырту өчен нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Яхшырту өчен күбрәк аралашырга кирәк дип уйлыйм. Мәсәлән, Skype аша дусларым белән тагын сөйләшергә кирәк дип уйлыйм. Милли татар ашларын беләме? Дигән сорау. Һәм нинди ризыкны, кайсы ризыкны яратасыз? Бүген пушмак һәм шәкшәк ашадым. Бик ошады. Татарча иң яраткан теле. Сүз тезме, сүз иң яраткан татарча. Юто, сез бит әле татар телендә шигырьдә беләм дип әйткәнегез. Сөйләп күрсәтегез әле. И туган тел, и матур тел, әткәм әңкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы.